Быйыл 11 сыйныфлар өчен имтиханнар 25 майда башланды. Бу көнне укучылар рус теленнән дәүләт чыгарылыш имтиханы тапшырды. Әлеге тур имтиханны югары уку йортларына керергә теләмәүче укучылар тапшыра. 7 бала бүген рус теленнән имтихан яза. Аларның икенче имтиханнары 27 майда үтәчәк, ул математика булачак. Элекке замандагы контрольныйлар формасындагы экзамен биреп, аттестат аларга шундый аларга рөхсәт булды быел. Дәүләт чыгарылыш имтиханы контроль формасында барды Лилия Галимова, тик сынау инде. Укучылар сизелерлек дулкынлана. Мин 11 класста укыйм инде, сойлам ГВН, чөнки миңа бусы җиңелрәк кебек бирелә инде. Барбы дулкынлану бар инде, экзамен бит инде үземне биргәндә күрә дулкынланам, чөнки поддержка бик юк бит инде ул. Ел буе укыткан балаларыбыз өчен бит инде без шулабыз. Укытучы буларак та, әтияни буларак та, мин үзем инде укытучыда, мин бүгенге көндә әнидә, минем улым инде быел 11 сыйныфны тәмамлый. Без инде читтән генә булса да үзебезнең балаларыбызга көч биреп утырабыз. Имтихан бердәм дәүләт имтиханнарыннан үзгә булса да таләпләр шул ук. Укучылар металл тикшерү җайланмасы аша үтә, ковидка бәйле балаларның температурасы тикшерелә. Шулай да имтиханда битлек һәм перчатка кию мәҗбүри түгел. Бердәм дәүләт имтиханнары 3 июньдә башлана. Бу көнне 56 укучы имтихан тотачак. Рус теле генә мәҗбүри быел, математиканы бирмәсәләр дә була, кирәк булмаса. Быел бөтенесебезнең 63 11 класс тәмамлаучылар егэ бирәчәкләр 56-сы. Сайлап алу имтиханнарыннан күпчелек нәрсәне сайлады? Иң күбесеме җәмгыять белеме, анысы традицион безнең һәм математика. Имтихан балаларның киләчәген хәл итә. Уңышлар телик аларга. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.